Тапшыруның бүгенге сәбәпчесе Зур Чирклей авылында туып, гомер кичерүче милләттәшебез Даниалова Халидә Хөсәеновна. Бүген ул үзенең тантаналы гомер бәйрәмен каршылый. Аңа 65 яшь тула. Әлеге күркәм юбилее белән аны тормыш иптәше Айсә, кызы Гүзәл, кияве Фәрид, улы Фәрид, килене Илсия, барча оныклары Гөлсинә, Кәмилә, Мәдинә һәм Сәминә котлыйлар. Алар сезгә дөньяның бар гүзәл чәчәкләрен бүләк итсәк тә аз булыр диләр. Чөнки син, әнкәебез, балаларыңа иң кыйммәтле, иң изге бүләкне, яшәү бүләк иткәнсең. Назлы кулларың белән сөеп иркәләгәнсең. Җылы сүзләрең, йомшак карашың белән тынычлаткансың. Әнкәй, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең. Бәхет нуры япсын күгеңне. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Тимер чәнечкеле киртәләр дә очрагандыр барыр юлында. Сабырлыгың, түземлегең белән балкыйсың син тормыш юлыбызда. Бала күңеле далада шул диеп, рәнҗи күрмәни, ялгышта. Фәрештәдәй изге җан көткәнгә рәхмәтле без һәр чак язмышка. Әниле йорт иң бәхетле нигез, шаулап ачыла аның капкасы. Ихатасы нурлы, табыны тулы, бәхет белән балкый як-ягы. Сагынып кайтам канатланып, күрергә диеп әнием сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелемне. Син булганга гына күрә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Тормыш юлыбызда яшәү илгесе булган әниебез, без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Бу дөньяда иң якын дустыбыз да, сердәшебез дә син. Ачык күңелле әнкәебез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да, кайнар кочагы да. Шуңа туган көн бәйрәмең белән котлауларга матур җыр да бәйләп юллыйбыз. Кабул итеп ал аны. Яулыкларын бәйләп алыган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларын
көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Абат кайтасыларымны уйлап. Абат кайтасыларымны уйлап. Чираттагы кытлау хаты Кабат Даниялова Халида Хусейновнага багышлана. Бу юлы аны Ихластан Саратов өлкәсе Дергачи бистәсеннән бер тума сеңле Фәридә, кияве Сылман, Илдар, Гүзәл, Самира, Лекман һәм Оксана, балалары Амира, барча туганнар, кыда-кыдачалар Ихластан кытлыйлар. Без ишле гаиләдә барыбыз да бик тату туганнар булып үстек. Халида апабыз иң өлкәнебез. Безнең арабызда иң сабыр, иң тыйнак бала иде. Без үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Әгәр берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, бер-беребезне югалтабыз без. Халида апабыз үзенә бик авыр һөнәр, укытучы һөнәрен сайлаган һәм армый-талмый туган авыл мәктәбендә 33 ел эшләде ул. Авылыбызда да аны һәммәсе дә хөрмәт итә. Гаиләсе дә аны үрнәккә куярлык. Жизнебез белән бик матур яшиләр алар. Менә Халида апабызның бүген матур юбилее. Раббым бер үзе сиңа саулыгын бирсен. Гомереңнең соңгы көненә кадәр үз аягыңда йөреп, иман белән яшә. Бәхет теләр өчен гомер узды. Нинәсебен инде татыдың. Хәзер вакыт җитте ял итәргә. Менә бүген матур утырдың. Шатлык белән тулы күңелләрең, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына, бәрәкәттә якыныбыз яшә. Халида апабыз безнең барыбызга гел ашыга ярдәм итәргә. Яссын Раббым 90-нарын узып, 100 яшеңә барып җитәргә. Баш очында бүген кышлар сайрый, җәйләр килде диеп җирләргә. Насип итсен тырышып җыйган тормыш малларыңны сиңа биләргә. Ниләр телик дип ватмыйк баш, гыйбадәтле гомер телик. Туган көндә сиңа җаным, бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң кайгырма әле, чәчәкләр шиңәр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Халкың сабыр, әткәйнеке аңа күбрәк ошаган. Кызганыч, безнең балачак бигрәкләр ерак калган. Шуңа биргән һәр бер көнне кабул ит бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син, күңел шатланып, көтеп. Кадерле Халида Хусейновна, Саратов өлкәсе Дергачи бистәсеннән барча якыннарыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз. Алдагы җыр бары тик сезнең өчен яңгырый.
yazdım küngel kitabına, kuşlardan sıradım mınar, sina deyip yazgan jırlarıma. Yaktı kileşekler dilim, gel şadlıklı günden turgan, aşık yüzlü menin apakayım, tuğanlarını tuğan ite turgan. Yaktı kileşekler dilim, gel şadlıklı günden turgan, aşık yüzlü menin apakayım, tuğanlarını tuğan ite turgan. Gönür ağışlarım sizem, tuğan günler kilip jitkende, tuğanlıkının köşün duyam, bir bizini sağınıp kütkende. Tuğan günün bilen kutlap, bәхет сиңа үзе килсен, күңел җипләреңә тыйма-тыйма, шатлык куанычлар гына тезсен. Туган көнең белән котлап, бәхет сиңа үзе килсен, күңел җипләреңә тыйма-тыйма, шатлык куанычлар гына тезсен. Туган күнең белән апам, котлыйм сине, котлыйм кадерлем, җиһаннарга ишетерлек бу җырымда минең теләкләрем. Ходаемнан сиңа сорыйм, сәламәтлек, исәнлекләр, бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак, кабул булыр безнең теләкләр. Ходаемнан сиңа сорыйм, сәламәтлек, исәнлекләр, бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак, кабул булыр безнең теләкләр, кабул булыр безнең